Исәнмесез, эфирда Татарстанның көньяк көнчыгыш хәбәрләре, студияда Резидә Шамсуллина. Бүгенге программада Әлмәттә кыр кәҗәсен коткардылар. Елга буйлап йөргәндә саббардистлар туңган җәнлекне күреп алалар һәм ярдәмгә ашыгалар. Юлында кешеләр очрамаса, ул исән калмас иде. Бары тик 30 апрельгә кадәр генә чит ил кешеләре Россиядә булуларын законлаштыра ала. Юкса тәртип бузучыларга илдән китәргә туры киләчәк. Әлмәтлеләр торак инспекциясына күршеләре фатирындагы яңадан планлаштыру законлымы, юкмы икәнен тикшерүне сорап мөрәҗәгать итәләр. Шәһәрләрдән барлыгы 6 хәбәр килгән. Ләлә чәчәге бүләк иттеләр һәм юлларда уңышлар теләделәр. Әлмәттә машина йөртүче хатын-кызлар өчен матур акция узды. Юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе, дәүләт автоинспекциясе һәм автосалон вәкилләре белән берлектә гүзәл затларны халыкара хатын-кызлар көне белән кутладылар. Гадәти булмаган рейдта ЮВТ 24 төшерү төркеме дә булып кайтты. Поздравляю вас с наступающим праздником. Желаю вам оставаться такой же прекрасной и безопасности. Спасибо большое. Подождите. Сейчас сразу все. Что это? Спасибо большое. Пожалуйста, с наступающим вас праздником. Бүген роль артындагы хатын-кызлар туктату өчен гадәти булмаган сәбәп. Бу юлы дәүләт автоинспекциясе, юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе хезмәткәрләре һәм автосалон вәкилләре хатын-кызларны якынлашып килүче бәйрәм белән кутладылар. 8 март алдыннан сезне якынлашып килүче бәйрәм белән котлыйсыбыз килә. Сезгә имин юллар телибез, юл хәрәкәте кагыйдәләрен үтәгез. Бу хатын-кызлар өчен көтелмәгән күңелле бүләк булды. Котлар өчен беренче тапкыр туктаттылар. Мин кагыйдә буздым микән дип курыктым. Это первый раз. Очень так неожиданно. Бу беренче тапкыр бик көтелмәгән булды. Юлдагы хатын-кызларга куркынычсызлык, тыныч йөртү, ышаныч һәм юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе һәм бигрәк тә ир-атлар тарафыннан илтифатлылык телим. Автоинспекторлар ягыннан мондый игътибарның нәтиҗәсе машина йөртүче хатын-кызларның йөзендәге эчкерсез елмаю. Желаю вам оставаться. Сезгә шундый ук гүзәл булып калырга, бер кайчан да авырмаска телибез. Иң мөһиме юлларда куркынычсызлык. Акциядә хәтта троллейбус йөртүчесе дә катнаша алды. Мондый бәйрәм акциясын ел сайын оештыралар. Я считаю, что теплота души. Минемчә, көтелмәгән бүләктән соң күңел җылысы кабынып китте һәм уңай хис кичерешләр биләп алды. Һәм кызлар яхшы кәеф һәм елмаю белән бүгенге көннәрен дәвам итәчәкләр. Хатын-кызларны Шамил Гарипов та котлады. Полиция капитаны шәһәребезнең барлык гүзәл затларына теләкләрен белдерде. Уважаемые участники дорожного движения, милые женщины. Хөрмәтле юл хәрәкәтендә катнашучылар, сөйкемле хатын-кызлар, дәүләт автоинспекциясе коллективы һәм шәхсән үз исемемнән халыкара хатын-кызлар көнендә ихлас котлауларыбызны кабул итеп алыгыз. Сез шәһәребезнең бизәге һәм горурлыгы. Бүген без сезнең чиксез сөйкемлелегегезгә, оптимизмыгызга һәм матурлыгыгызга аеруча сокланабыз. Барлык хыялларыгыз тормышка ашсын, тормышыгыз бары тик бәхетле вакыйгаларга гына бай булсын, ә юлларыгыз имин булсын. Дәүләт автоинспекциясе һәм юл хәрәкәте иминлеге учреждениесе хезмәткәрләре барлыгы 50-дән артык хатын-кызны сөендерде. Махсус хәрби операциядә һәлак булганнарның хатыннары һәм әниләре хакимият вәкилләре белән аралашты. Очрашу түгәрәк өстәл форматында узды. Хатын-кызлар көн сайын очрый торган кыенлыклар турында сөйләделәр. Шул исәптән балаларга белем бирүдә. Сейчас один репетитор, один час стоит 600-700 рублей. Хәзер бер репетитор 600-700 сум тора. Бик күп әниләр бу сорауны бирәләр. Мәсәлән, мәктәпкә әзерлек, 3 баласы булган эшли торган әниләр өлгермәскә мөмкиннәр. Бала каядыр йөри һәм өстәмә белем ала алсын өчен. Очрашуда социаль яклау, мәгариф идарәсе һәм башка шәһәр хезмәтләре вәкилләре дә бар иде. Хатын-кызларга ярдәм чаралары турында сөйләделәр һәм бәхәсле хәлләр килеп чыккан очракта кая мөрәҗәгать итәргә кирәклеген аңлаттылар. Находите время, возможность, надо посещайте. Мөмкинлегегез булса, мондый чараларга йөрегез. Әгәр проблемалар бар икән, без алар турында фикер алышачакбыз. Очрашырга кирәк, кемдер инде авыр этапны узган, кемгәдер ярдәм кирәк. Әлмәттә кыр кәҗәсен коткардылар. Елга буйлап йөргәндә саббардистлар туңган җәнлекне күреп алалар һәм ярдәмгә ашыгалар. Юлында кешеләр очрамаса, ул исән калмас иде. Косоль вон с воды достали.
Сейчас, может, отогреется. В общем, детеныш намок, замерз. Бу кыр кәҗәсе шак кына үлми кала. Саббардистлар топканда судан аның башы гына күренеп тора иде. Ял итүчеләр җәнлекне тиз арада сапларга күтәреп салалар. Салкыннан кыр кәҗәсенең арткы аяклары хәрәкәтсезләнгән диярлек иде. Лучше ему стало, да? Ну все, расслабился уже. Отогревается. Перестал зубами. Зубами не стучит. Ноги уже сзади шевелятся. Урынга шундук куткаручыларны чакырталар. Биоресурслар буенча дәүләт комитеты хезмәткәре килгәнче кыр кәҗәсе җылына. Ветеринария хезмәткәре әлеге хайванны карады. Хәзерге вакытта ул ветеринария күзәтүе астында тора. Киләчәктә аны табигый яшәү тирәлегенә чыгару турында карар кабул ителәчәк. Кыр кәҗәсе Александр Мартынович гаиләсендә вакытлы йорт тапкан. Аңа монда сарай, пешән һәм яшелчәләр бүлеп биргәннәр. Александр сүзләренчә, кыргый хайванның туклануы йорт кәҗәсе туклануы белән охшаш һәм тәрбияләүдә кыенлыклар юк. Но она лежала, больно не вставала. Ул ятып кына тора иде, бик торып йөрмәде. Хәзер әнә нәрсә эшли, сикереп йөри. Менә бу егетләр булмаса, аңа бәла килер иде. Ул икенче гомергә ия булды. Коткаручылар җәнлекнең хәлен белергә килгәннәр. Мы вышли на берег, а там... Без яр буена чыктык һәм анда 7 эт санадык. Бу мөгаен кыргый этләр булгандыр. Ләкин алар якын килмәделәр, кымаушауламадылар. Мөгаен алар кыр кәҗәсен куркытып суга керткәннәрдер. Коткарылган кыр кәҗәсе монда апрель аена кадәр калачак. Аннан соң аны иреккә җибәрәчәкләр. Бары тик 30 апрельгә кадәр генә чит ил кешеләре Россиядә булуларын законлаштыра ала. Юкса тәртип бузучыларга илдән китәргә туры киләчәк. Президент указы аларга бу вакыт эчендә илдән мөстәкыйль рәвештә китәргә яки үз хукукый хәлләрен җайга салырга мөмкинлек бирә. Россия Федерациясе территориясында булу режимын бузган һәр чит ил гражданины безнең илдә булуын законлаштыру мөмкинлеге алды. Тик 30 апрельгә кадәр генә. Моның өчен аларга Эчке эшләр территориаль органының миграция мәсьәләләре бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. После 30 апреля такой возможности у них урегулироваться не будет. 30 апрельдән соң аларның мондый мөмкинлекләре булмаячак. Россия Федерациясе территориясында булган барлык чит ил гражданнары реестрга эләгәчәк. Реестрдан алар Россия Федерациясеннән киткәннән соң төшереләчәкләр яисә законлаштырылгач. Контрольдә тотыла торган затлар реестрына кертелүчеләргә бизнес ачу, күчемсез милек сатып алу, никахлашу һәм башкалар тыелачак. Реестр көненә 4 тапкыр яңартыла. Чит ил гражданы анда үз мәгълүматлары бармы, юкмы икәнен мөстәкыйль карый ала. Сүз уңаеннан ел башыннан бирле Әлмәт районында миграция законнары өлкәсендә 28 административ хукук бузу очрагы ачыкланган. Патент яки эшкә рөхсәт кебек кәгазьләрне алу өчен гражданнарга биометрик идентификация, медицина тикшерүе, бурычлар булу-булмавына тикшерү узарга, шулай ук рус теленнән имтиханнар тапшыру турында сертификат алырга кирәк. 2025 елның 1 майыннан соң хукукый нигезләмә мәсьәләсен хәл итү мөмкин булмаячак. Россия территориясында законсыз рәвештә яшәгән чит ил гражданнарына законда каралган чаралар кулланылачак. Шул исәптән керүне тыюда. Документларны рәсмиләштерү өчен миграция мәсьәләләре бүлегенә мөрәҗәгать итәргә кирәк. Фатирларны су баскан, электр щитына су агып төшкән. Маяковский урамындагы 47А йортында яшәүчеләр бер тәүлеккә диярлек электрсыз калдылар. Сәбәбе подъездны су басу. Йортның түбәсе инде 2нче ел ага, ә халыкның мөрәҗәгатьләре уңай нәтиҗәләр бирми. Алар ЮВТ 24 журналистларыннан ярдәм сорадылар. Төшерү төркеме урынга чыкты һәм бәләнең масштабын бәяләде. Менә минем алгы бүлмәдә шкаф урнаштырылган. Узган елда шундый күренеш булды. 3 көн шалтыраттым, анда 3 көн яңгыр булды, чиләкләп куйды. Мин Сәрия Шайхулисламова бу йортта фатирны 5 ел элек сатып алган һәм инде 2нче сезон бер үк проблема белән очраша. Подъездда һәм югары катлардагы фатирлар түшәмнәреннән ага. Быел яз көне проблеманың масштаблары тагын да җитдирәк була башлады. Тут вообще подъезд топило. Монда гомумән подъездны су басты, барлык электр щитларын су басты, ут булмады. Авария хезмәтләренә шалтыраттым, анда миңа иртәне көтәбез, сездә җитди бер нәрсә дә булмады, бу янгын түгел диделәр.
Кристина Курычбаева 112 номері бойынша шолтыратқаш қына орынға қызметлер келе. Екінші подъезда бір тәулік диярлік ұд болмай. Хотын қыз үйде қола, шилеклер, ләгәннер су білән тула. Аны вақытында түгіп қоярға керек. Балаларны да мұндай шортларда yolғыз қалдыру қорқыныш. Барысынан да нығырақ босқыш яндағы фатир зыян көрген. Видео язма да бар. Так, вот такая у нас ситуация дома. Протекает с потолка. Пришлось часть потолка вырезать, чтобы не распространилось дальше по потолку. Хәзер югары катта яшәүчеләргә кыйммәтле ремонт ясарга туры киләчәк һәм вазгыять кабатланмаячак дигән гарантиялар юк. ЮВТ-24 бу йортка хезмәт күрсәтүче Альянс идарәче компаниясына мөрәҗәгать итте. Мастер рәсми шәрехләрдән баш тартты, әмма без хәзерге вакытта түбәне кардан чистартуларын һәм су басу сәбәпләрен бетерү эшләре алып баруларын ачыкладык. Әлмәтләр торак инспекциясына күршеләр фатирындагы яңадан планлаштыру законлымы, юкмы икәнен тикшерүне сорап мөрәҗәгать итәләр. Шәһәрләрдән барлыгы 6 хәбәр килгән. Кешеләрне таяныч конструкцияләренең сакланышы борчый. 5 мөрәҗәгать буенча тикшерү үткәрелде. Алар буенча материаллар шәһәр башкарма комитетына тапшырылды. 2 милекче торак урыннардан файдалану кагыйдәләрен бозу, күп фатирлы йортта бинаны үз билдеге белән үзгәртеп кору һәм яисә яңадан планлаштыру өчен административ җаваплылыкка тартылганнар. Аларга 2000 сум күләмдә штраф билгеләнгән. Инспекторлар бер фатирга эләгә алмаган. Хәзер белгечләр суд аша кертүне таләп итәләр. Торак инспекциясы искәртә, дәүләт органнарының рәсми рөхсәтеннән башка фатирны яңадан планлаштыру законсыз дип санала. Бина җимерелү куркынышы күршеләрнең гомеренә һәм сәламәтлегенә куркыныч тудырачак үзгәрешләр кертергә ярамый. Хәзер спорт яңалыклары. Нефтяник агымдагы даими чемпионатның соңгы өйдәге уенын үткәрде. Көндәш Мәскәүнең Звезда командасы. Буз хуҗалары җанатарларны очрашу башыннан алып ахырына кадәр тынгысыз киеренкелектә тоталар. Кунаклар беренче периодта ук исәпне ачалар һәм уңышларын үстереп баралар. 25 минутта табло әлмәтләр өчен күңелсез соннар күрсәтә 0-3. Тиздән әлмәтле Александр Рахимуллин беренче алканы кертә. 33 минутта Ислам Хәсәнов ярдәме белән Максим Лазарев икенче алканы кертә. 33 минутта Ислам Хәсәнов ярдәме белән Максим Лазарев икенче алка авторы була, ләкин тәнәфескә кадәр исәп 2-4-кә әйләнә. Өченче период башында хуҗалар ортта калуны киметәләр. Илдар Шыксаттаров җанатарларны 3нче алка белән сөендерә. Җанатарларга өметне 57 минутта Вадим Хлопотовның алкасы кайтарды. Ә Максим Быковның Сиренага 32 секунд кала керткән алкасы Нефтяникка җиңү китерде. Очрашуның исәбе 5-4 калган 3 уенны Әлмәт командасы читтә уздырачак. Беренче уен Самарада ЦСКА ВВС-ка каршы 13 мартта үтәчәк. Тагы да күбрәк яңалыклар һәм тапшырулар белән безнең сайтта таныша аласыз. Без социаль челтәрләрдә дә бар, хәбәрләр юллагыз. Бүгенгә менә шулар. Мин сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз.